Бурак авылының Кызыл мәсетендә беренче курстарга бер адналык катын кызлар өчен дин дәресләре укытыла башланы. Теләге булгандар бунда 6 фән буенча белем ала. Укыту бүткәч, һәр укучыга курсты уңышлы тамамлау турында сертификаттар тапшырылачак. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ас-салату вас-саламу аля Мухаммадин ва аля алихи ва асхаби ажмаин. Безнең укулар менә көзгә укулар башланды. Бунда 3нче агым инде. 2 агым алдан булгайны. 3нче курслар, 2нче курслар һәм менә 1нче курска 38 кеше хатын-кыз йыелды. Алхамдулилlah, һәм төрле районнардан, Баймак районынан, Елайыр, Йенсура, хәтта Салават районынан бер хатын, Кырмыскалы районынан бер хатын килде. Бер йөндән бар. Алхамдулилlah, һәм үзебезнең райондан, Морактан укучылар. Мондагы укулар шундый фәннәр, иман, гакыйда дәресе дип атала инде, иман дәресе. Анда Аллаһ Тәала турасында, фәрештәләр, ахиратка ышану, шундый дәресләр һәм фикъх дәресе. Анда менә беренче курслар улар баштан инде тәһарәт, намаз да өйрәнәбез, артабан инде ураза, хаж, зәкат мәсьәләләре карала. Бу фикъх дәресендә шуннан тагыла пәйгамбәрләр тарихы һәм пәйгамбәрбез Мухаммад алейһиссаламның тарихы, тормыш юлы, тагыла Коръән укыйбыз, дөрес итеп укырга өйрәнәбез инде. Иң беренче кыска сүрәләрдән башлайбыз. Шуннан тәҗвид дәресе, анда хәрефтәр өйрәнәбез һәм Коръән укудың шул дөрес итеп укырга кагыйдәләре, хәреф өйрәнеп һәм дә аның кагыйдәләрен өйрәнелә. Менә ошо һәм әдәп, әхлак дәресе. Менә ошо 6 предмет фән укытыла. Һәм артабан да тагы ирдәргә менә ноябрь аенда беренче курсларга ирдәр өчен 7 ноябрьдан 12-һенә хәтлем, 7-һеннән алып 12 ноябрьгә хәтлем беренче курслар һәм 2нче курслар 14 ноябрьдан шул дүшәмбенән шәмбегә хәтлем шул 6 көн укытыла. Артабан тагы кышкыһын декабрь һәм гыйнвар айларында ла тагы дәресләр иншалла булачак. Дини кардәшләребез бундай укуларга бик теләп йөри. Хатта курсты берничә тапкыр кабатлап укучылар да бар. Әйткәндәй, башка районнардан, алыс авылдардан килүчеләргә мәсеттә юкларга була, ашату каралган. Мин үзем мөмкинчелегем булган һайын мәсеттәргә кирип дуга кылырга тырышам. Менә Моракка килгәндә лә больницага киләмме, магазинга эшем буенча киләмме, йөгереп килеп шунда намаз укып, дугалар кылырга яратам. Бунда бүтән шартлар бар, үзебезнең тәһарәт алырга да бүтән шартлар бар. Шуга бына ошо шартларны булдырган кешеләргә зур рәхмәтлебез. Менә бүген дә мин эшем буенча, мәсәлән, Моракка килгән идем, осраклы рәвештә шунда керһәм, монда укулар бар икән. Шул тиклем укып утырган дәресләр биргән абыстайларга рәхмәтлемен. Бик матур итеп, шундый түземлелек белән матур итеп аңлаталар. Шунда килгән, белем алган кызлар, һылулар, апайлар, һеңлеләр иң бәхетле кешеләр дип уйлыйм. Чөнки белем алган вакытта кешенең дугалары кабул була, гынахтарынан ярлыклана, бүтән теләктәрен Аллаһ Тәгалә ишетә. Шуга шундый укулар оештырылган вакытта мөмкинлекләре булган бүтән кешеләргә укырга килһендәр ине, белем алһындар ине. Хәзер бүгенге көндә дугалар кылган вакытта Һин үзең өчен генә кылмайһың, үзең өчен генә кылырга кирәкми, балаң өчен, оныгың өчен, бүтән мөэмин мусулман өчен кылырга һәм районыбыз, Башкортстаныбыз, Рәсәйбез өчен дуга кылырга кирәк. Дөнге намазларда дугалар бик нык кабул була. Мәсҗиттәр алар яң тынычлыгы бирә торган, дугаларның кабул була торган урыны.